Гомер язларын кабатланмас җыр итеп яшәп, ямьле язына аяк басучы, чибәр, сөйкемле, олы җанлы якын кешебезнең туганыбыз Аухатшина Ләйсән Фалгат кызы 15 март көнендә 25 яшен үткәрә. Кадерлебез, синең әле акыл зиһен туплап, күңел байлыгыңны башкалар белән уртаклашып яши торган гүзәл чырың. Матур гаиләдә тормыш иптәшең Динар белән тәүфиклы балалар үстереп, улыгыз Тимур белән кызыгыз Раяныга хыялларын чынга ашырырга булышучы чын әни, иреңә тугры гомер юлдашы, ә безгә ярдәмчел туган булып сыкланырлык итеп яшисең. Без сиңа киләчәктә дә тән саулыгы, иман байлыгы телибез. Һәрвакыт үзеңнең кирәклегеңне, кадерле икәнлегеңне тоеп яшә. Гаиләгез имин булсын, тигезлек белән гомер күзләрен дә, кошларын да кайгысыз, хәсрәтсез каршыларга насыйп булсын. 25 яшь тулды. Гомереңнең зиһен җыйган матур мизгеле. Үзең эшчән, үзең шундый тырыш, үзең чибәр, үзең сөйкемле. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сүтелгәндә тормыш йомгагы. Туганлыкны саклап, бергә каршылык без килер елларны. Шатлыклардан гына торсын алда яшәячәк гомерең. Йортың имин, гаиләң нык булсын. Саулыкларның телибез Тимерен. Иң изге теләкләр белән котлый апаң Сония, энең Илназ. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхете бөеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә кемгә дә гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгә дә. Бик кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәүгә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгә дә гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерлегенә кемгә дә. Кадерлегенә гомереңнең оныт әле авыр чакларын. Искә алыйк бүген бергә үткәннәрнең яхшы якларын. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик